Бурынгы Сөмбір төбәгендә татар авыллары булмаган районнар бишәү. Кайберәүләрнең әйтүенә караганда, районның исеме дә Сөңгеле дигән татар сүзеннән чыккан дигән фаразлар да бар. Татарлар күпләп яши торган Кызылгүләй бистәсе үзе дә чагыштырмача бик яшь. Аңа 1920 елда нигез салына. Татарлар бирегә узган гасырның 60-70 елларында килеп төпләнә башлыйлар. Элек бит инде эш табу мәсьәләсе авыр булган, ә монда заводлар эшли, өч сменда завод эшләп торадыр. Вот шуңа монда халык эш эзләп килде инде. Эш эзләп килеп бер туганы килсә, икенчесе әлбәттә алар туганнар бер-берсен бергә берләшеп, менә шулай монда урнашып калдылар инде. Монда килеп төпләнүчеләрнең байтагы Татарстанның Буа Чүпрәле якларыннан, Хәмзия апа Юсупова татар төксеннән. Гектар чыгындыр үстерүдән качып киткән идек, язмышыбызны шунда бәйләдек ди. Каядыр күп акча түлиләр, каядыр эш бар. Авылда бит нечегедер күп бирәләр иде, гектар менән эшкендер килмәде. Качып киткән китте инде. Чардаклы кызы Нуруза апа Халиулова Чүпрәленең иске Кәкерле авылы егетенә кияүгә чыга. Бәхет эзләп яшь гаилә 1977 елда монда килеп урнаша. Стройка иде монда, ирем шофер иде, мин школда эшләдем, садикта эшләдем, нянька булып сөйләме. Рауя апа Халилова Төркмәнстаннан туганнарына кунакка кайткач, тормышка чыга да монда төпләнеп кала. Бик шады, квартир сразу бирделәр. Яхшы, шуның өчен киттек. Менә шулай төрле яклардан килеп урнашкан татарлар бүген бер оя, бер төп булып, үзара аралашып, матур итеп гомер итәләр. Бүген алар бистәнең мәдәният йортына татар теле һәм мәдәнияты көненә җыелды. Кичәдә чыгыш ясап, автономия рәисе бистә мәктәбендә 30-га якын татар баласы укыса да, татар теле бөтенләй дә укытылмау хакында сөйләде. Алла теләсә, без директор белән сөйләшәм, чтобы татар телен факультет ачырга, чтобы безнең ланнар укысыннар татарча. Район җитәкчесе катнашында узган чарада байтак кеше мактау кәгазьләренә бүләкләргә дә лаек булды.